Исәнләшеп, тапшыруны башлык дуслар. Миннән сиңа сәлам тапшыруы эфирда сезнең белән гадәттәгечә мин Галия Гимаддинова. Беренче котлау сәламе Иске Кулаткы районы Бахтеевка авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Хисметдинова Кадрия Садыковна каршылый. Аны ихластан балалары, кызы Лилия, тормыш иптәше Дамир, оныклары Алмаз һәм Алсу, кызы Руфия, тормыш иптәше Ринат, оныклары Марат һәм Тимур котлыйлар. Бүген безнең гаиләдә тантаналы бәйрәм. Әниебезнең, әбекәебезнең матур туган көне. Аңа 63 яшь тула. Әниләрнең кадерен үзең олыгайып, әни булгач кына аңлыйсың диләр картлар. Дөрес сүзләр бу. Хәзер үз гаиләләребез булгач кына әниебезнең никадәр бу тормышта тырыш икәнлеген аңладык. Кай арада ничек өлгерә торган булгандыр ул. Әнкәебез безнең үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә омтылды. Безне укытып, тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырды. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр әйтәбез аңа. Читтә яшәсәк тә, гел синең җылыңны тоеп яшибез. Сагынып, яратып, кайтырга гел ашкынабыз. Матур гомер бәйрәмен, туган көнең котлы булсын газизыбыз. Саулыкка теренеп, без бала оныкларың белән бергә безнең бәхеткә озын-озак гомер ит. Кояш нурларына тиңләп әнием, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям үсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатлар да. Сер бирмәдек авырлыкка, янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз, канатланып, күрергә дип әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда, барыбызны кышып назлыйсың. Олыгайдык күптән үзебез дә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Моңсуланса да күңелең, безгә йылмая күзең. Ниләр белән чагыштырыйк синең йөрәгең көчен. Шишмә суы кебек йомшак әнкәебез күңеле. Язлар таңы кебек назлы, күз карашы сөйкемле. Синең кебек беркем ярата алмый, оныкларың Алмаз, Алсу, Марат, Тимурны. Синең кебек беркем бирә алмый, иркәләүне, сөю һәм назны. Кадерле Кадрия Садыковна, бала оныкларыгыз сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә балаларыгыздан бүләк булып бара. Сиңә елмая, тәрәзәңнән каралы. Туган көнең белән котлап, сиңә җыр яздым әле. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Назлы җилләр иркәләсен, бүген сине кадерлем. Саклап кына йөртсеннәр сине фәрештәләрең. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңә җырлар җырлыймын. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңә җырлар җырлыймын. Туган көнең белән котлап, гөлләмәләр бирсеннәр.
Tileklerinin inizgesin Gelisine dilesinler Göklerden yıldız sıradım Siberege yıllarına Kıyaş nurun ayaktısın Kuştum incirlarıma Göklerden yıldız sıradım Siberege yıllarına Kıyaş nurun ayaktısın Kuştum incirlarıma Sözlerin aldım bılbıldan Keyin sandı kaşlardan Şişmelerinin çıltırağı Şu şecerga kuşulgan Şişmelerinin çıltırağı Şu şecerga kuşulgan Şişmelerinin çıltırağı Şu şecerga kuşulgan